Тинчурин театрында Хакас җилләре исә бу минутларда халыкара фестиваль кысаларында биредә Хакас милли драма театры чыгыш ясый. Тамашачыларга Хан Миргән исемле тарихи спектакль күрсәтәләр. Бу әсәрдә музыка һәм костюмнар аша Хакасларның барлык милли традицияләре чагылган. Ләйсән Вафина дәвам итә. Шундый як, хәзер менә мин үзем олыгаеп килгәчтен, менә барасың таулар янында, арттан кемдер килә, әйләнеп карыйсың, бер кеше юк. Менә шулай иттереп, анда теге тау ияләре, су ияләре, алар бөтенесе бар. Гөлфия Кокова яшел үзән кызы, язмыш җилләре белән Хакасига килеп эләккәненә тамчы да үкенми. Бу милләтнең серләрен өйрәнергә бер гомердә аз ди ул. Бер караганда шомлы да, мөгъҗизалы да, бу беннарда булай Хакасларына уйный белә кебек. Тимер хымыз, чатхан кебек милли уен кораллары әлеге халык киләрен кабатланмас итә. Хакас табигать баласы. Алар рәхәтләнеп кычкырып сөйләшә. Тамак төбе белән җырлау усталары да. Аучылар ягы хакасларга мех киемнәр хас. Хан Миргән спектакле 13нче гасырда барган вакыйгалар турында сөйли. Аталар һәм бабалар проблемасы күтәрелә. Милләт кайгысы сурәтләнә. Хакаслар мондый тарихи әсәрләргә зал тутырып йөри. Милләт ягыннан алар күбрәк трагедия яраталар. Трагедия яраталар. Тарихны яраталар. Аларның бөтен спектакльләре менә без бит куйган спектакль елына 1-2 спектакль куймасак, андый сезон безнең юк. Театр сезоны. Андый сезон юк. Без бөтен менә гасырга килешкән спектакльләр куябыз. Тапанов исемендәге Хакас театрының Казанга беренче генә килүе түгел. Моңарчы бу труппа Нәүрүз фестиваленең кунагы булган. Бу юлы да Казанга килүебезне бик түземсезләнеп көттек. Мондагы кебек бер кайда да шулай җылы каршы алмыйлар. Казан төрек дөньясының башкаласы дияр идем. Безнең өчен зур бәйрәм бу. Кәрим Тинчурин исемендәге фестиваль кысаларында көн дә түгәрәк стәлләр уза. Кунаклар арасында чуваш, казах, башкорт һәм татар театры коллективлары. Барысына да истәлеккә түбәтәй һәм фестиваль сыны Бәллүр Кәрим тапшырылды. Ләйсән Вафина, Лилия Мендубаева, Яңа гасыр каналы.